Хәерле көн. Бүгенге чарада сезне күрүемә мин бик шатмын. Төрле авырлыклар булуга карамастан, киртәләр булуга карамастан, сез бүген монда килеп җиткәнсез, менә кичә генә бик борчылдым. Инде бу бузлавык булса, килүчеләр әзәйер микән дигән идем. Аллага шөкер, кеше бик күп. Һәм мондый күләмдә, мондый киң масштабта без шушылай беренче тапкыр җыелабыз. Моңа кадәр булган чараларда азрак булсак, бүген инде без бик күп һәм бу бик сөендерә. Бүгінгі күндә сезнең алдыгызда татар ата-аналарының берләшмәсенең эшчәнлеге белән таныштырып китү бәхте миңа тиде. Бераз каушыйм, гафу итегез. Безгә менә бүгенге көндә бит инде хәзер яңа шартларда балаларыбызны татар телле итеп тәрбияләргә, аларның буыннарга тапшыра алырлык шәхесләр итеп тәрбияләү ул безнең бурычыбыз. Бүгенге көндә хәзер менә безнең арабызда зур сәхнәләрдән дә әйтүчеләр булды. Балаларны гаиләдә тәрбияләргә кирәк, балалар белән, ата-аналар белән эшләргә кирәк дип әйтүчеләр күп булды. Ләкин кызганычка каршы бүгенге көндә менә бу сүзләрне әйтүчеләр күп булса да, ата-аналар белән эшләүче төркемнәр, берләшмәләр, алар бармак белән генә санарлык. Шуңа карамастан без инде әкрен генә алга таба барабыз, үзебезнең эшебезне дәвам итәбез. Былтыр 2017 елда сентябрь айында ВКонтакте социаль челтәрләрендә беренче берләшмә төзелде. Һәм бу берләшмәне төзүнең башында безне Айсылу Галиева, Чулпан Хамидова, Айназ Мухаммаджановлар тора. Инде яңа елдан соң без Акыл фабрикасы кысаларында проект буларак менә бу берләшмәне чын барлыкта инде кешеләр белән аралашып эшли торган оешма итеп оештырып җибәрә алдык. Һәм хәзерге көндә безнең арабызга тагын яңа кешеләр өстәлә тора. Исия Әхмәдвалиева безнең арабызга килеп кирде. Аннан башка да безгә ярдәм итүчеләр, әлбәттә, ул Ойрат Табриз татар эшләре форумы безгә бик нык ярдәм итә. Бу юнәлештә үзләренең киңәшләрен бирәләр алар безгә. Әлбәттә, инде яңа берләшмә буларак авырлыклар күп, ләкин алга барабыз һәм монда күрәсез безнең Татарстанда татар телен саклау хәрәкәте, безнең башкарган эшләребез инде күп. Фәнни-гамәли конференциялар үткәрдек без, петициялар яздык һәм хатлар илтеп тапшырдык без президент аппаратына. Бу 3 көн дәврендә эшләгән эш, анда күз яшьләре дә булды. Ләкин безнең хатларыбызны кабул иттеләр, теркәделәр. Әз генә булса да файдасы тигәндер дип уйлыйбыз бу эшләребезнең. Митинглар оештыруда, пикетлар оештыруда без шулай катнаштык. Официаль мөрәҗәгатьләр яздык. Менә бу видео мөрәҗәгатьләрне яздык. Бу видео мөрәҗәгатьнең дә файдасы булгандыр дип уйлыйбыз, чөнки шушы видео мөрәҗәгатьләрне республикалардан җибәргәннән соң менә шушы туган телләрне уку планнарының мәҗбүри өлешендә кала дигән хәбәр килде. Икенче көнне иртән мин бу хәбәрне ишеттем. Һәм инде мин уйладым, бәлки безнең дә файдабыз тигәндер бу юнәлештә дип. Интервьюлар, тапшыруларда катнашуда безнең үзебезнең бар һәм газет, журналларда мәкаләләребез чыгып килә. Менә безнең оешманың максатлары бу мәгариф системасында милли мәгарифне саклау һәм үстерү, татар телене мөхитне саклау һәм үстерү, татар гаиләләрендә милли гаилә нигезләрен пропагандалау, зауыклы, конкурентлы, сәләтле киләчәк буынны булдыру. Бүгенге көндә бу максатлар әлбәттә бик актуаль. Менә монда фотографияларда безнең эшчәнлек күрсәтелгән. Инде сез монда таныш кешеләрне күрә аласыз. Менә бу безнең иң зур төркем. Монда без видео мөрәҗәгать яздырырга җыелган идек. Анда безнең милләт өчен янып йөргән иң актив кешеләр җыелгандыр дип уйлыйм. Эш моментлары безнең менә күрәсез. Менә Айсылу белән Чулпан безнең монда интервью бирәләр радиода, таяну нуктасында булдык без беренче тапшыруда. Күрәсез, безнең арабызда хәтта балалар да бар. Безнең менә шушындый җыелган очрашуларыбызда балалар да ярып киләләр. Хәтта безнең менә Эльза Нәбиуллина ул үзенең 5 айлык баласын да күтәреп безнең һәрбер җыеныбызга килә, анда катнаша.
Biz былтыр балалар өчен дә төрле чаралар үткәрдек. Менә күрәсез, турыдан-тур элемтә монда. Biz konkurslarda katnaşabız, bәйгеләрдә менә бу бәйгедә катнашып, күрәсез, biz инде үзебез урыннар да алдык, берләшмә буларак. Төрле урыннарда очрашабыз, күргәнегезчә, бер генә урында түгел, утырып эшләргә бер генә урыныбыз юк әле безнең штаб буларак. Киләчәктә булыр дип өметләнәбез. Менә монда инде безнең балалар белән былтыр үткәрелгән чараларыбыз бар. Без аларга остаханәләр үткәргән идек. Менә күрәсез, безнең монда башка милләт вәкилләре дә бар. Монда алар да безнең белән эшчәнлекне дәвам итәләр. Менә безнең аудиториябыз бу күргәнегезчә балалар, ата-аналар һәм булачак ата-аналар инде. Балалар белән без мәктәпләрдә алар белән төрле чаралар оештырып, аларга безнең проектларыбыз әзерләнгән. Менә шу проектларны тормышка ашыру аша алар белән без эшләячәкбез. Ата-аналар өчен дә без төрле семинарлар оештырачакбыз. Алар белән социаль челтәрләр, белем бирү оешмалары аша, мәчетләр аша эшлибез. Яшьләр, яшь гаиләләр безгә бик кирәк, чөнки хәзерге көндә менә аеруча гаиләләрнең таркалу очраклары күп. Менә шушындый милли җанлы татар телле итеп баланы ничек тәрбияләргә, менә шундый мәсьәләләрне без әлбәттә кайгыртабыз һәм бүген безнең чыгышларыбыз да булачак бу темага. Безнең проектларыбыз менә күрәсез, Дәрдмән фонды ачырга йөрибез, инде аның документлары әзер. Татар ата-аналар өчен конференция. Siz bizga, biz sizga proyekt hozir ayırmak söylep gidermen. Tatar ata-analar için seminarlar, tatar dil derslari, tatar tiline stajirovka, tilim tatar tuş tamgaları, bu значоклар turuşa etkendeymi? Til öğrenicilerge stipendiya, balalar için master-klasslar hem bilim terbiyelikösünde analarının hukuklarını yaklauda yardım күрсәтү. Bu temada bugün kagılacaklar hem çıkış yasavçılar bulacak. Менә Дәрдмән фонды бу официаль оешма безнең. Фондның максаты инде шул татар телен саклау һәм үстерү, татар аналарының белем бирү оешмаларында хукукларын яклау, перспектив татар проектларына ярдәм күрсәтү. Әлбәттә бу бик зур чыгымнар сорый торган юнәлеш. Менә хәзерге көндә сез барыгыз да беләсез, әйме? Нинди кибеткә керсәң дә, китап кибетенә керсәң дә, татар уеннары аз. Татарча китаплар шулай ук айрым бер кичкенә генә киштәдә генә торалар алар. Менә шушы сез күргәнегезчә, менә инде безнең бу юнәлештә эшләүчеләребез бар, бу якта да, бу як өстәлләрдә дә алар бар, ләкин аларны безгә танытырга кирәк, аларны алга таба үстерергә кирәк. Бу юнәлештә әлбәттә бары тик энтузиастлар ярдәме белән генә булмый. Бу юнәлештә безгә дәүләт дәрәҗәсендә ярдәм кирәк һәм без бу ярдәмне сораячакбыз. Мәгариф системасында милли мәгарифне саклау һәм үстерү. Менә бу да безнең бүген көндә бик зур проблема булып тора инде. Әлбәттә моңа аерым кагылып үтүчеләр бүген булачаклар. Милли мәктәп, милли университет турында сөйләүче, чыгыш ясаучы кешеләребез булачак. Татар теленә стажировка сайлап алынган бер оешмаларының 5-9 сыйныф укучылары өчен бу безнең пилот проект булачак әлегә. Әлбәттә бу зур көч һәм финанслар сорый торган, акчалар сорый торган проект, җаваплылык сорый торган проект. Менә проектның идеясе уку чиреге буенча балалар Юк, күзлекне кием лучше, күрмим үзендә. Уку чиреге буена бала татар мәктәбендә, татар теле мәктәптә укый, татар теле гаиләдә яши, татар теле яшьтәшләр белән аралаша һәм бу без инде чиста экологияны да кайгыртабыз, баланың әхлакый тәрбия нигезләрен ныгый, милли үзаңны формалаштыручы мәгълүмат туплый ул һәм һөнәри буенча яңа күнекмәләр туплый. Программада безнең укыту теле, тел остазлары, татарча проектлар әзерләнә, сөйләштерү мәйданчыгы, авылга реклама, монда грант буларак каралган шәхесләрдән мастер-класслар. Менә бу юнәлешне без инде хәзер үк карыйбыз. Пост-сервис, онлайн аралашу, юеше чат, җәйге тел аланы. Проект эшләренең мөмкин формалар менә шунда. Проектның социаль челтәрләрдә аккаунтларын булдыру, танылган кино сюжетларын тавыш белән тәрҗемә итү,
Авыл турында менә презентация, юл күрсәткечләре, видео презентациялар, бу авыл тарихи шәхесләре турында креатив фикер юнәлешендә һәм бу әлбәттә инде балалар белән эшләнәчәк эшләр барысы да остаханәдә эшләнгән кул эше презентациялары, рэп, рок, хип-хоп белән музыкаль номер әзерләүләр, булар барысы да безнең шушы программада каралган. Тормышка ашыру планыбызның сентябрь-ноябрьдә, ләкин инде хәзер күрәсез, безнең бу әзрәк вакыты күчәнең арка таба, чөнки барысына җитешеп булмый һәм безнең сез белгәнчә инде бу балалар белән эшләнә торган проект бик күп җаваплылык сорый һәм әлеге көндә безгә мәктәпләрдә бу юнәлешне үстереп җибәрү мөмкинлеген карыйбыз, сөйләшәбез кешеләр белән. Менә проектның идеясын татар телен өйрәнүгә мотивация арттыру, татар теленең дәрәҗәсен арттыру, татар телен өйрәнү күләмен саклап калу, телне өйрәнүнең сыйфатын арттыру. Механизмнар менә мәгариф идарә белән җитәкче органнар белән килешү, иганәчеләрне җәлеп итү, радио, ТВ реклама, булар эш төркемнәрен туплай, экспертлар, оештыручылар, программа төзүчеләр, систем администраторлар, продюсерлар, урыннарда язма һәм телдән контроль эшләре үткәрү, стипендия күләмен билгеләү. Бусы безнең стипендия проекты. Үтеп киттем бугай мин. Менә мотивация монда ата-анага бирелә, баланың ана телен өйрәнергә теләген, дисциплинасын арттыру, бала күзлегендә теленең престижын ныгыту, белем дәрәҗәсен арттыру, баланың үзенең интеллектуаль тырышлыгы нәтиҗәсендә мөстәкыйль табыш улысын формалаштыру. Укучыга инде әлбәттә үзенең тырышлыгы кирәк була, һәм монда аның үзенең кереме булса, әлбәттә һәрбер баланың тырышлыгы арта бара. Һәм менә шушы махсус оештырылган чараларда аларның катнашу теләге дә арта. Балаларны полингваль шартларда белем биреп, мәгълүматны үзләштерү сәләтен арттыру. Бу белем бирү оешмасына. Һәм бүгенге көндә менә полингвальлек инде ул бик актуаль. Шуңа күрә дә безнең киләчәктә полингваль мәктәпләребез булса, күбрәк булса, татар телендә, инглиз телендә, башка телләрдә өйрәнеп укучы балаларыбыз күбрәк булса, әлбәттә яхшырак булыр иде. Барыбыз да аңлыйбыз полингвальлекнең бүгенге көндә файдалы булганлыгын. Сез безгә, без сезгә проекты бу 14нче яшь өчен, менә бу проектның идеясе чит илләрдә һәм Рәсәйдә яшәүче татар балаларына тел ныгыту мөмкинлеге бирә. Бу инде безнең менә чит илдәге балалар белән алмашу проекты, студентлар белән алмашу проекты булган шикелле, менә без бу проектны мәктәпләргә кертергә телибез һәм бу әлбәттә инде безнең дөнья күләм дуслыкны ныгытуга да китерер. Читтә яшәүче баланы без монда кайтарабыз, ә бездәге бала чит илгә барып, анда чит ил теленә практика ала. Һәм бу проектта катнашырга теләүчеләр инде хәзер бар. Кабул итүче гаиләләр буенча мониторинг ясау, норматив документлар әзерләү, гаиләләрнең мәтәләпләрен, мөмкинлекләрен барлау, мәгариф идарәләре белән килешүләр төзү, БДК ярдәмендә ата-аналар арасында килешүләр төзү, балаларны озатып баручы кураторларны билгеләү, алар белән килешүләр төзү. Менә бу зур көч сорый торган эш бу. Чөнки без моны инде сөйләшеп карадык һәм безгә иң беренче сорау бирделәр. Сез үзегез үстегезгә бу җаваплылыкны аласызмы дип. Һәм әлбәттә менә бу юнәлештә эшләүче бик белемле кешеләр кирәк. Менә татар ата-аналар өчен семинарлар гыйнвар аенда безнең планлаштырылган. Менә бу гаиләләрне таркалуга китергән төп хаталарны, аларның өстендә эшләү, баланы татар теле тәрбияләү юллары, ата-аналар өчен татар тел дәресләре һәм татар милли гаиләнең нигезләрен бирү, үзара дөрес мөнәсәбәтләр. Менә монысы безнең тагы бер проект, бу туш тамгалар турында әйткән идем. Бу туш тамгалар, мәсәлән, шушы туш тамганы күргән кеше, ул кеше белән татарча гына сөйләшә. Һәм әлбәттә инде менә күрәсез машина салымлы брелоклар, булар Илсиянең уйлап чыгарган проектлары, шуңа күрә инде мин уйлыйм, ул аны башкарып чыгар дип ахырына хәтле җиткерер һәм без әлбәттә инде ярдәм итәрбез. Менә безнең сайтларыбыз монда күрсәтелгән инде. Контактта безнең үзебезнең шелтәребез инде. Менә бүгенге чарага килгән өчен тагын бер рәхмәт әйтәсем килә. Бүгенге җыеныбызның да төп максаты ул бүгенге татар ата-аналарын туплау, алар белән бергәләшеп, хәзерге көндә туган проблемаларны уртага салып сөйләшү.
Менә шушы конференциябыз безнең 3 өлештән торачак, спикерлар чыгышы, ирекле микрофон һәм түгәрәк өстәл булачак. Түгәрәк өстәл вакытында без менә шушы бүген сөйләшкән проблемалар уртага салып, үзебез тагын алга таба бару юлларын билгеләрбез, ничек бу мәсьәләләрне без хәл итәчәкбез. Сезгә уңышлар, игътибарыгыз өчен рәхмәт, бераз каушадым, гафу итәрсез. Шулай Марат Вазыковичлар Фулинга аерым рәхмәт әйтәсебез килә, чөнки безнең бу ата-аналар белем бирү оешмасында бердәнбер безнең шундый акылга ия булган кешебез дип әйтим. Аңа бик зур рәхмәт. Шулай ук менә Рәүф абый Хасановка рәхмәт әйтәсе килә, Милләт йорты аксакаллар шурасы. Шулай ук менә Римзилә абый, Дамир абый. Һәм бу белән безгә шалтыратып үзләренең киңәшләрен биреп торган тәҗрибәле безнең шәхесләребез, абзыйларыбыз, апаларыбыз, аеруча барыгызга да бик зур рәхмәт. Һәм бүген монда килгәннәргә дә рәхмәт. Без сезнең белән бергә булсак, сез безгә шулай ярдәм итеп торсагыз, иншалла безнең әле алда планнарыбыз зур. Тамчы тама тора, ташы тишә тора дип әйтәләр, шуңа күрә әле безнең эшләселәребез алда. Тагын бер рәхмәт әйтәсем килә. Башкорт ата-аналары оешмасына, алар бүген 7 кешелек делегация белән килделәр. Аларның тәҗрибәләре безгә